Исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Эльмираның иҗатын яратучылар, инде Эльмира минем белән шушы яңалыгы белән уртаклашкач, мин бик теләп монда килергә һәм аның әсәрен җырларга бик шатланып тәкъдим иттем. Һәм сезнең игътибарыгызга Эльмира минем өчен махсус язган әсәрен тәкъдим итеп итәсе килә. Ул җыр минем шәхси тарихым һәм ул шушы шигырь юлларында минем барлык хис кичерешләремне шушы берничә юлга салып сезгә җиткерә алды. Мин Казанда калам. Dik min munda duman, dik min munda